Әсма әби тирләп кенә, тәмләп кенә, баллап кына чәй эчеп утыра иде. Ләкин ул чәен тынычлап эчеп бетерә алмады. Кинәт ишек артыннан кычкырып елаган тавыш ишетелде. Шул арада елаучы үзе дә килеп керде. Ул Бахау исемле малай иде. Бахауның бите балчыкка буялган, күз яшьләре юл-юл булып агып төшкән, күлмәге йыртылып беткән. «Ни булды сиңа, Бахау?» дип сорады әбисе, аптырап һәм пошынып. «Тагын шул ата касталагандыр әле». Әсма әби күршеләрнең ата казларыннан зарланып алды. Бахау мич янына баскан да сулык-сулык елый, ара-тирә борынын тартып куя. «Йә, ник эндәшмисең, ата касталадымы?» дип соравын кабатлады. «Юк», дип сузды Бахау, «ул түгел». «Кем соң?» Бахау бик аз гына идәнгә карап торды да «Бозау сөзделә» дип куйды. Шулай диюе булды, Әсма әби елмаеп куйды. Бахауны бик каты сөзгән бит бозау, күлмәгенә кадәр йыртылган ич. Нигә елмаерга инде әбигә? Ләкин бу елмаюның хикмәте бар икән. Бу эшкә малай үзе гаепле икән. «Ничә кабыргаң сынды?» дип хәйләле елмайды әби. «Бер дә сынмады әле, юньләп авырттырмады да. Мин бакчага сикереп төштем, ә бозау сикерә алмады», диде Бахау бераз гайрәтләнеп. «Шул булганга, Бахау, сезгә аны бозау», дидем мин. Бахау сүзсез генә өстәл янына килеп торды. Шуннан соң гына Әсма әби серне ачты. «Ала бозауны сөзешергә ул үзе өйрәтте». «Өйрәттем шул», диде Бахау борынын тартып. «Ничек син бозауны сөзәргә өйрәттең?» дип сорадым мин кызыксынып. Бахау бер дә кыстатып тормады, сөйләде дә бирде. Башта бозау кечерәк иде. Без аның белән маңгайга-маңгай терәшеп сөзешә торган идек. Бер вакыт бозау минем маңгайга шак иттереп мөгезе белән китереп бәрде. Күземнән утлар күренде. Маңгаем шешеп чыкты. Шуннан соң мин аны кулым белән генә сөзәргә өйрәттем. Ничә әйттем мин сиңа, малай, ярамый дидем алай. Үзеңне сөзәр дидем. Әйттең шул. Әби чәен эчә һаман сөйләнә. Сөзәргә өйрәтмәс, борын Бахау белән бозау бик дуслар иде. Менә хәзер йортка чыгарга да куркып тора инде. Әйткән идем бит мин сиңа, Бахау, дошман булыр үзеңә бозау дип. Бахау эндәшми. Тәрәзәдән йортка карый. Ә йортта сикерә-сикерә койрыгын чәнчеп чаба бозау. Чыкмасы икән йортка Бахау дип угай.